Eşkürsiz muhabbet, şın siyürleri temasın is gitkiş Gülnaz Sultanova devam etir. Karşılamız. Көкләрнең зәңгәре күренми шул ашык, аясы кояшы чыкканчы. Белмисең шын сөю нинди икәнлеген, үзеңә тиң ярым тапканчы. Тормышым яктыртып син килгәннән бирле, күкләрем гөл ача гөлә яз. Барыр юллары без чәчәккә үрелгән, күңелгә мәңгегә кергән яз. Сизәсеңме, ихлас күзләрдән, күрәсеңме, нурлы күзләрдән, аңлыйсыңмы, назлы сүзләрдән, гашыйк булып тибә йөрәк шын сөюләрдән. Сизәсеңме, ихлас күзләрдән, күрәсеңме, нурлы күзләрдән, аңлыйсыңмы, назлы сүзләрдән, гашыйк булып тибә йөрәк шын сөюләрдән. Яраткан парларның һәр нәрсәдә уртак, хыяллар, шатлыклар бүленми. Икәүләп җилләрдән якласаң гына, сөюнең учагы сүрелми. Сөю диңгез диләр, шул диңгездә йөзә, дулкыннан дулкынга йөрәкләр. Вакытлар узса да без бергә һаманда, без бергә димәк шын сөюләр. Сизәсеңме, ихлас күзләрдән, күрәсеңме, нурлы күзләрдән, аңлыйсыңмы, назлы сүзләрдән, гашыйк булып тибә йөрәк шын сөюләрдән. Сизәсеңме, ихлас күзләрдән, күрәсеңме, нурлы күзләрдән, аңлыйсыңмы, назлы сүзләрдән, гашыйк булып тибә йөрәк шын сөюләрдән. Күзләрдән, күрәсеңме, нурлы күзләрдән, аңлыйсыңмы, назлы сүзләрдән, гашыйк булып тибә йөрәк шын сөюләрдән. Сизәсеңме, ихлас күзләрдән, күрәсеңме, нурлы күзләрдән, аңлыйсыңмы, назлы сүзләрдән, гашыйк булып тибә йөрәк шын сөюләрдән. Аңлыйсыңмы, назлы сүзләрдән, гашыйк булып тибә йөрәк шын сөюләрдән. Gülnaz Sultanova. Sultanova Gülnaz. Gülnaz hem çiçekler, Gülnaz yaz, çiçekler. Hem Gülnaz Sultanova kabatan sizin alkışlar. Rahmat Gülnaz. Монда тагын бер номинация уйлап чыгарга була. Иң күп чәчәкләр алып кайткан җырчы дигән. Минемчә шулай. Язның иң истә калырлык вакыйгасы ТМТV премиясенең тапшыру тантанасы дәвам итә, музыкаль каймак өлешенә килеп тә җиттек. İhtibar ekranlarga. Вот. Muzikal kaymak paradının alıp barışların, popüler alıp barışların karşılığız. Ekstravagant, utken süzlü Gülnaz Safarova. Силле һәм югары зауыклы Айваз Садыров. Safarova Gülnaz hem Ayvaz Sadırov. Dostlar, Тукта Гөлназ. Айвазга иде бу, конечно. Ayдар, бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Aydar Sadıkov, rahmet. Бик зур рәхмәт.
Gülnaz'ın şeşek birgeç гадәттә кәйфе күтәрелә һәм ул күбрәк сөйли башлый. Соңрак бирергә иде Sizə biraz. birdiniz bu şeşeklerini. Сәлам дуслар. Менә бит. Dostlar, nişi keyifler? Barda yaxşımı? Devam etəbizmi? Devam etəbiz. Гадәттә музыкаль каймак хитлар парадын без астан үскә таба төзи башлыйбыз, ләкин әйдәгез әле без бүген гомумән икенче төрле ясыйк. Бүген музыкаль каймак бүлеген хит парадлар лидерыннан башлый. Bu номинацияда жеңіп шыққан жырлы пар инде әлеге зур сәхнәгә күтәрелеп, үзләренең лайыклы TMTV премияләренә ия булды. Демәк, аларны хәзер жырлатыр вакыт килеп җитте. Җырлатыр өчен көчле итеп алкышларга кирәк. Алар Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Hayırlı kış kazı. Исәннәрмесез? Карышың әсир итә дә сүзеңнән эреп китә. İlken azılıp kuyanını da söyüyüm ağı sütem. Alın al итәр идем. Gelin gel iter idem. Turmuş yolundan özengine şiddetle biter idem. Alın al итәр идем. Gelin gel iter idem. Turmuş yolundan özengine şiddetle biter idem. Kıyaşılısı kirettir tüteldeki gölgede. Salkınlarda jırıtışıp keşmir şişilerde. Alın al итәр idem. Gelin gel iter idem. Turmuş yolundan özengine şiddetle biter idem. Alın al итәр idem. Gelin gel iter idem. Turmuş yolundan özengine şiddetle biter idem. Eylegiz bir görev iyi mutlamız. Azan! Бәхет сулышын үрәсең, ашыгмый табып җайын. Seni tevgi kuat kurgenidey aşıklar kel sayın. Alın al итәр idem. Gelin gel iter idem. Turmuş yolundan özengine şiddetle biter idem. Alın al итәр idem. Gelin gel iter idem. Turmuş yolundan özengine şiddetle biter idem. Kitek. Alın al итәр idem. Gelin gel iter idem. Turmuş yolundan özengine şiddetle biter idem. Bir, iki, üç, gider. Alın al iter idem. Gelin gel iter idem. Turmuş yolundan özengine şiddetle biter idem. Turmuş yolundan özengine şiddetle biter idem. Şiddetle biter idem. Beyler! Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Алкышларга күмәк үзләрен, көчле алкышларга. Менә бит. Менә ул бәхет.
Бүгенчә музыкаль каймак хитлар парадына иң яхшы видеоклиплары гына керә. Ә менә иң яхшы клип, иң яхшы видеоклип нинди соң ул? Бу сорауга без әйдәгез җавап эзләп карыйк. Беләсезме Гөлназ, миңа калса, яхшылар рәтенә керүен теләсәң клибыңның шишенергә бер дә ярамый. Ну, яратмый бездәге халык шишенгәнне. Әй ул аны караячак, тәк-тәк дип караячак, күзен шикрейтеп караячак. Тик барыбер ахырдан соң ах, ясызлар дип калганнар янында сүгәчәк. Айваз, білесің нәрсә, бізде бит инде ул теге шишенеп төшү тенденциясы бик үк күзәтелми. Бездә башкарак агым, әгәр дә игътибар иткән булсагыз, җырчылар үзләренең клипларына төп рольгә кемне куя? Әтисен, әнисен, бабасын, энесен, баласын, ирен. Менә шушы клипларын карый-карый, җырчыларның бөтен туганнары белән инде танышып бетә бездә. Шулай ук тагын бер тенденция бар татар эстрадасында. Игътибар иткән булсагыз, кыйммәтле машиналар, кыйммәтле сәгатьләр һәм шибәр егетләр бер клиптан икенчесенә күчеп тик йөри. Син минем кулдагы бу сәгатьне каян килеп чыккан дип уйлыйсың, Гөлназ? Менә мин әйтәм, аны кайдыр күргәнем бар. Шушы яхшылар дип аталар өчен әлбәттә ул башкалардан бик тәннык аерылып торырга тиеш. TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип ул нинди? Һәм аның иясе кем? Әйдәгез, шушы минутларда ук белик. Ә хәзер бөтен игътибарыбызны экранга юнәлтик. TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип номинациясе. Ландыш Нихматҗанова, Биклә мине күңеленә. Гүзәлия, югалтасым килми. Чәчкә, карганмыйм язмышка. TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип номинациясендә җиңү яулаган җырчының исемен Мураками төркеме солисткасы Вагапова Диләрә Зөфәр кызы һәм Түбәтәй татарча фастфуд җилтәре әгъзасы Сафин Султан Эдуард улы әйтеп бирә. Хәерле кич, дуслар. Исәнмесез? Здравствуйте. Hello. Мархаба. Икесенә бер микрофон булгач кызык булар, нәгыйме? Безнең иң яхшы клип номинациясендә җиңә Ландыш Нигматҗанова. Ландыш Нигматҗанова. Ландышыбыз безнең биредә кайда Гөлназ, мин булышмыйм әле, син әгәр дә үпкәләмәсәң, мин Ландышны узатып та куям. Ландыш Нигматҗанова. Ландыш гафу ит, ярты юлга кадәр генә барам. Гөлназ кире тартып бетерә алайса. Бик зур рәхмәт, ашыкмагыз китергә, чөнки иң яхшы иҗади тандем номинациясының җиңүчеләрен дә белер вакыт килеп җитте. Бу номинациягә тәкъдим ителгән җырчыларга күз салыйк. Иң яхшы иҗади тандем номинациясе. Лилия Гыймаддинова һәм Лилия Хайруллина. Лилияләр. Гүзәлия һәм Радик Юлъякшин. Янына агылам. Илмира Сулейманова һәм Илмира Нагыймова. Җырлы, моңлы язмышым. Хәзер конвертны да ачмыйча, иң яхшы иҗади тандем Диләрә һәм Султан дип әйтәчәкләр миңа калса. иң яхшы тандем безнең Лилия Гимаддинова, Илия Хайруллина. Лилияләр. Кайда сез кызлар? Лилияләр, менегез сәхнәгә. Без сезне күрергә телибез. Каран иде күлмәкләр. Буйлары да бер кара, прическалары да охшаш. Булар бит чын иҗади дуэт. Алкышлыйк әле җиңүчеләргә, тәбрикләүчеләргә һәм шундый көчле алкышлар белән аларны без озатырбыз сәхнә артына. Бик зур рәхмәт сезгә. Лилияләрне инде без чын күңелдән җиңүләре белән тәбриклибез. Әлеге зур сәхнәне, TMTV премияләрен тапшыру сәхнәсен Мәскәү Сити. Гүзәлиягә тапшырабыз, дуслар. Каршы алабыз. Худай биргән бәхетем син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без ике
senin kullar yüreğimde ismin kavuşturdu bizni yazmış gözlerine değmesin sındırma kanatımı yoğaltma himmetimni tartıp alma hıdayım birden bir bəxtimni sındırma kanatımı yoğaltma himmetimni tartıp alma hıdayım birden bir bəxtimni sındırma kanatımı yoğaltma himmetimni tartıp alma hıdayım